Сираттағы хат юлдарын тыңлау үшін экран алдына Мәләүз районы Ерген қасабағында тау бітіп, әлегінде Салауат қалахында көн етусі Дина Ғабдырашид қыды Теміршінні сақырабыды. Қадірлі кішібізді 50 яшілік юбилеймінен тәбірек етіп, ерек түріндегі ең изге, ең елі тілектерібізді юллағыбыз келетіп, хат юлдарын башлай хәздің яқындарығыз. Яқыныбызды Дина Ғабдырашид қыды халқын қыш айында барыбыздыла қуандырып, бұл дүнияға ауаз алды. Бик бүтмір, тырыш мақсатына ирешусен, ағай апайына терек тайыныс болып бұй етті. Мәктәптә лә тик яқшы билдәләренә генә өлгәште, бигрәк рус теле һәм әдәбияты дәресләре еңел бирелде уга. Тырыш кыз 1990 елда Ерген урта мәктәбен тамамлап, баласы хыялын тормышка ашыру өчен Стәрлетамак педагогия институтына укырга ине. Күңелле студент мәлдәре башланып китә. Бергә оештырган саралар, төркемдәштәр, кызыклы дәресләр. Бик күп курсташтары менән әле һаман аралашып яшәй. 1995 елдан алып, бүгінгі күнгә тиклем мәктәптә рус теле һәм әдәбиятынан белем бирә. Дөйем стажы 30 елга якын. Якын кешебез һәләтле, алдынгы карашлы педагог, яхшы кеше, уңган хужабикәлә. Минең кызым бик бәхетле кеше ул дип хатын дәвам итә юбилярдан әсәһе. Бына дигән гаиләһе яраткан эше бар. Сөйкле кешебез бик асык, ихлас, тыйнак, киң күңелле, акыллы, бар яктан да матур кеше. Иң мөһим сифаты кешелеклелек, икенчеләрнең хәленә инә белүдер мөгаен. 70 төрле һөнәр остаһы ул кулыннан килмәгәне юк. Яраткан эшен бар күңелен биреп башкара. Шуга ла үҙен хезмәттәшләре лә, укучылар да, ата-әсәләр дә бердә ярата, хөрмәт итә. Якын кешебез Дина Ғабдырашид кызына ниндәй генә теләктәр дә әз булыр төсле. Газиз кешебез ап-ак карлы, ыжгыр буранлы кыш мәлендә тыуһаң да, күңелеңдә гел кояш нады, йөзеңдән елмаю китмәй. Нисек барһың, гел шулай булып кал, киң күңелле, ихлас, кешелекле, ышаныслы, гүзәлләрдән дә гүзәл. Һин бар яклап та матурһың, күңелең дә, тышкы кыяфәтеңдә. Без һине бик нык хөрмәт итәбез, яратабыз. Һинең булуың менән без бик бәхетле. 50 яшьлек матур гомер байрамы менән ихлас котлайбыз. Ныклы һаулык, бетмәс төкәнмәс бәхет, уңыштар, шатлык, куаныштар теләйбез. Газизебез, һинең юлыңда гел изге, яхшы кешеләр генә асраһын. Һинең әле тормыштың ямен, яшәү мәгънәһен белеп, шаулап, гөрләп, күкрәп яшәр сагың. Ныклы сәламәтлек, ак бәхеттәр генә теләйбез. Уңыштарга ирешеп, якын кешеләреңнең шатлыклы хәбәрләрен генә ишетеп, бар куаныштарын бүлешеп яшә. Киләсәктә лә тормышың бүгенгеләй мул, йөзең нурлы, бәхетең тулы булһын. Дөньядагы һәрбер яхшылыктан өлеш сыккан һиңә мул гына. Без теләйбез һиңә ак бәхеттәр, шатлыкларга илткән юл гына. Байрамыңдың матур хәтирәһен күңелеңдә калһын уелып. Тәбрикләйбез һине ысын күңелдән, барыбыз да бергә йылып дип, шигырь юлдары аша изге теләктәрен юллай әсәегез, тормыш иптәшегез Альберт, апайыгыз Лилия, агайыгыз Рәмил, еңгәгез Мөнирә, туганыгыз Руслан. Якын кешеләрегез һеҙҙең өсөн матур йыр да һайлаган. Без уларҙың теләктәрен ихлас үтәйбеҙ. Эфирҙағы был йыр фәҡәт һеҙҙең өсөн. Бергәләп, вак бәхеттәр теләй һиңә, теләй һәр йөрәк. Кояштан нурҙарын һибә, һиңә иртәнә
иркәләп, Кояштан нурларын һибә һиңә иртәнән. Коштар котлау йырын йырлай һине иркәләп, Коштар котлау йырын йырлай